Міне, ассалаумағалейкум, саламатсыз бай, сенәрмесіз түркләргә қағылғанға күрә, бұл тема шуңа күрә хәзер татарча сөйлемейді. Комедия бар бит бик яхшы, начальник Чукотки ди. Исегездәме, анда карапта китеп баралар, ул берсе менә теге кем уйный әле анда, Грибов уйный, әйе. Һәм кем уйный әле? Фамилиясы ничек әле? Большая перемена. Шунда укытучыны уйнаган иде. Соңдан искә төшерәле кирәкмәгәндә. Шул хатта карапта теге трубканы алды да шул Грибов уйнаган патшадан калган режимнан бер кеше шул трубкада җавап бирделәр. Шунысын алар теге бүлмәдә торганда шул килеп чыкты бер афроамериканец дип атыйлар инде хәзер аларны. Шундый ни инде политкорректный булып имеш. Шул килеп чыкты, бу тотты да инде бу бит нәрсә инде коммунистлар яклы, бу инде яңа нәрсә инде совет властеме кешесе ул хатта начальник Чукотки дип атаган инде. Шуңа күрә ул тегене күрүгә рот фронт дип кычкыра башлады. Рот фронт имеш. Аларны тәрбияләгәннәр. Һәммәсе кем эшче, алар бәрдә якын бер-берсенә, алар тугандаш кебек, шулай дип. Монда да шулай менә. Башта мин мәсәлән бик шатландым, хәзер дә шатланам. Хәзер инде бик күрсәтмим шатланганында. Төркиядән килеп кардәшләребез мәсәлән Лаканта дип ресторан хатта шуларны ачып, кибетләрдә эшләп, башта инде килгәндә алар мин аларга игътибар итеп сөйләшәдер идем, төрк телен өйрәнәдер идем. Шуннан соң алар күбәйеп китте. Аллага шөкер, бер уйласаң, хатта кибетләр монда, аларның кафелары, кибетләрен белмим, кафесы инде беренче бар. Шунда мин килеп инде безне бит төрле Түрк халыклар конгрессының курултайларында, хатта һәм яшьләр, дөнья яшьләр, бөтен дөнья яшьләр берлегендә, хатта курултайларында безгә төрле милләт кешеләре килеп, төрки халыклар безгә гел аңлаттыралар. Шунда оештыручылар, без бер тугандаш, бер халык инде. Алар тугандаш халыклар, без барыбыз бер халык, түрк халык, төрки халык, шулай дип, хатта Туран дип, нәрсә дип. Шуңа күрә шуңа фикерләрдә тәрбияләнгәч, хатта менән кайткач, газетны зур битен тутырып язадыр, постралар инде, хатта фотографиялар чыгадыр. Иң беренче хатта 97 елны чыкты. Кипрга барып кайткач, утрауына шунда инде аларны күрүгә, алар тугандаш халык бит, шулай дип кабул итәсең дә, аларга ачык йөз белән карыйсың. Алар күбесе ул безнең кебек шундый шартта тәрбияләнмәгән. Безне бит тәрбияләделәр, менә төрки халыклар, без тугандаш халыклар дип. Хатта мин монда икенчедән әле газеттә дә милләт ара мөнәсәбәтләрне яктыртып тордым газеттә. Һәм аларның бәйрәмләрендә булдым төрки халыкларның. Әйе, шуңа күрә бәлки аларны гел язып торгач, төрки халыкларның тормышын, хатта Азербайҗан, мондамы, Чуваш бәйрәмнәрен язып, Азербайҗанларның, башкортларны, төрле төрки халык, казакларны, хатта төрки халыкларны язып торгач, аларны бик якын күреп, шуңа күрә мин аларны хатта якын күреп, аларны шул фикеремдә тордым. Безнең бер ата-бабабыз, шул без төрки халыклар, шулай дип. Алар, минемчә, без барасың кафегамы, кайдамы тәрбияләнмәгән шундый шартта инде. Алар белми дә, тик менә әйтәсем килә, мин Истанбул шәһәрендә, Гранд базарда, анда-монда йөргәч, берсе мине белеп алды да, мин Татарстаннан килгән, элек Булгарстан. Ул әйе ди, сөйләшеп китте, Булгарстанның тарихын белә икән ул хатта. Менә шундый бер арабызда берсе очрады. Һәм анда барасың, әле хәзер кызганычка каршы күбесе вафат булды, бер туганнары иде алар безгә
89 жылыны ма келіп шықтылар хатта концерт белән шунда Татарстанда. Һәм соңында мин баргач 90 жылда хатта алар клипләрне күрсәм, анда теге төрле саз, шул төрле музыкаль инструментлар шуларны сатып торалар алар хатта. Шунда дәвам итте без мөнәсәбәтләребез. Ничә ел дәврендә барган сайын мин аларга барып чыгадырым, хәл белеп, хатта шулай йөридерим. Хәзер кызганычка каршы алар юк инде. Шуны әйтәс килә. Менә кем нинди шатта тәрбияләнгән. Төркиядән килгәч, аларга бәлки аңлатмаганнардыр алар. Менә безнең Төркия тугандаш халыклар шулай дип, шуңа күрә менә минемчә ул һәр кеше чит илгән чыкканда анарга мәгълүмат бирергә тиеш хөкүмәт. Ул мөнәсәбәтләр көчәя башлаган чакта, мәсәлән, менә шушындый төрки халыклар бар шушы илдә, дәүләттә, мәсәлән, шундый телдә сөйләшәләр. Менә буларны дине якын, буларның теле якын дип, әле мин Азербайҗанга 5нче тапкыр барган идем, 15нче елнымы, шунда монда бер күрше безнең төрки халык дип санала, шуның җитәкчесе, безнең төркемнең җитәкчесе, шулар утырабыз, Азербайҗан кардәшләребез. Шунасын мин хатта алдым да инде тегеләргә әйтәм. Менә бүтән халыкларга, төрки халыклар бар, мусулман булмаган, аларга караганда сез безгә якынрак, без сезгә якынрак дидем. Мин нигәдер төрк телендә сөйләшергә, әйтергә буладыр, мин аны урыс телендә әйттем. Бу инде урыс телендә әйткәч аңлады да, кутырына башлады. Нигә аерып торасың, хатта шулай дип, бәрбер без инде бер инде төрки халыклар шулай дип, инде берничә ел узгач без Гагаузиягә барсак, ул шунда хатта анда чыгыш ясаганда тотынды. Менә ди, без ди бүтәннәр төрки халыкларга караганда сезне белән бигрәк тә якынрак бер-беребезгә, чөнки алар мусулманмы, аңлаттырды инде. Без менә православ халык, без бер-бергә бигрәк тә якын ди. Менә мин ул өйрәнмәгән шундый кеше. Теге таш атсалар, таш атырга. Инде ашатмасам да таш атмыйм инде. Шуны вакыт узгач инде бер әйтәсем килә. Ник син эт шикелле миңа бәйләндең шунда? Мин әйткәч, теге безнең төрки халыклар якын дип бер-берсенә якынрак дигәч. Ник син менә үзеңне шулай күрсәттең, менә без якынрак дип. Андый ул шундый арабызда чыга инде кайсы вакытта әңгәмә хатта. Шуңа күрә җәмәгать мәгълүмат кирәк күбрәк һәр кайсыбызга. Бер төрки халыклар хакында. Шунда бәлки мәгълүмат нигезендә татулыкта, дуслыкта көчәер. Рәхмәт, игътибарыгыз өчен сау булыгыз.